Хәерле кич, исәнмесез, Саба дулкыннары телевидениесен караучылар. 2 июнь җомга кичендә атна информацион программасын башлыйбыз. Безнең бүгенге чыгарылышта уку энә белән кыю казу районда фән олимпиадаларында җиңү яулаган укучыларны бүләкләделәр. Гаилә ил терәге, яшь гаиләләр узган елларда Сабан туй комплексында очрашты. Сәләтле, креатив һәм булдыклы эшмәкәрләр һөнәри бәйрәмен билгеләп үтте. 2023 елның җәенә аяк бастык. Бу фасыл айруча балалар өчен күңелле. Каникуллар башланды. Кичә 1 июнь балаларны яклау көне дә иде. Чыгарылыш сыйныф укучылар өчен җаваплы имтиханнар вакыты. Уку елы дәвамында фән олимпиадаларында катнашып, күркәм уңышларга ирешкән укучылар, аларның әти-әниләрен, укытучыларын, иң яхшы укытучы исеменә лаек булган мөгаллимнәрне хөрмәтләү тантанасы да районыбызның матур традициясе. Аның быелгысы Ямле Саба яр буенда узды. Чарадан безнең хәбәр. Саба районының яхшы укучылары белән горурланырлыгы бар. Ямле Саба яр буендагы халыкның барысы да диярлек тәбрикләнергә килүчеләр. Сәхнә арты грамота һәм символик күчтәнәш белән тулы. Тәбрикләү сүзе белән мөрәҗәгать иткәннән соң аларны район башлыгы Рәис Миннаханов шәхсән үзе тапшырды. Минем әйтәсем килә тренерга, бик зур рәхмәт, шуны балаларны дөньяга китерүгә. Һәм инде бик зур рәхмәт укытучыларга, шушы балаларга үз белемнәрен биреп, шундый зур уңышлар булуы. Бердән булганда безнең бөтен хыялларыбыз шулай елдан-ел үсеш белән бара. Инде яңадан әйтәм, моның артында күпме хезмәт белән хезмәткә күңел биргән кешенең тормышы, аның киләчәге зурдан. Иң элек ел укытучысы бәйгесендә үз фәне буенча иң яхшысы исеменә лаек булган 16 укытучы бүләкләнде. Аннары елның иң яшь укытучысы номинациясында җиңүче 5 яшь мөгаллим тәбрикләнде. Тәрбия өлкәсендә хезмәт куючы һәм әлеге бәйгедә җиңүгә ирешкән 6 педагог та сәхнәгә күтәрелде. Елдагыча балалар бакчасы тәрбиячеләре дә әлеге бәйгедән читтә калмады. 6 тәрбияче район башлыгы кулыннан грамота кабул итеп алды. Иң яхшы директор һәм урынбасарлар дип 3 кеше ачыкланды. Мишән төп мәктәбе директоры Дилүз Закиров, иң яхшы директор, аның уң кулы Кадрия Гарифуллина укыту эшләре буенча иң яхшы директор урынбасары номинациясында җиңүче булган. Муниципаль этапта ел укытучысы номинациясында җиңүчеләр, шулай ук муниципаль этапта олимпиада призерларыбыз җиңүчеләр һәм инде республика күләмендәге призер калган укучыларыбыз белән килдек. Шулай ук инде безнең укыту эшләре буенча урынбасарыбыз ел урынбасары номинациясында җиңүче һәм шәхсән үзем мин ел директоры номинациясында җиңү яуладым. Иң яхшылар исәбендә булуыбызга сөенәм һәм моның өчен мин бик зур рәхмәтләремне эшләгән коллективларыма һәм инде укучыларыма җиткерәсем килә. Чөнки бөтен мәктәбебезнең яме һәм аның данын читкә таратучылар, булдыручылар ул иң беренче чиратта шушы безнең кадерле авыл укытучыларыбыз һәм безнең кадерле укучыларыбыз. Чөнки алар булмаса, безнең уй-хыялларыбызны, әйткән фикерләребезне, безнең таләпләребезне алар тиешендә вакытында үтәмәсә, без мондый уңышларга ирешә алмасыйк. Аларныңга барсы өчен дә бик зур рәхмәт, киләчәктә дә шулай дус, тату булып, без бергә дивиз астында матур эшләрбез, зур үрләр яулап, авылыбызның, мәктәбебезнең киләчәге булыр дигән өметтә калам. Бәйрәм белән барыгызга да барсы өчен дә бик зур рәхмәт. Саба гимназиясының тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Лариса Шамсиддинова иң яхшы тәрбия эшләре буенча урынбасар номинациясында муниципаль этапта җиңүче, шулай ук республика турында катнашып, җиңүчеләр исемлегенә керде. Очень благодарна тем своим учителям, тем наставникам, которые вкладывали в меня свой опыт, свои знания. Когда я училась в Сабинской гимназии, я хочу сказать, что я училась в этой гимназии, и эту же гимназию я закончила, и уже больше 25 лет я в ней работаю. Конечно же, невозможно добиться успеха без своего воспитания, без своего саморазвития. Это тоже очень важный фактор. Несомненно, большую роль играет и поддержка педагогического коллектива.
наши учителя, наши педагоги дополнительного образования, наши педагоги-психологи, социальные педагоги, то есть весь коллектив, он всегда одерживал поддержку, всегда держал кулачки за меня. Успех зависит и от ближайшего окружения. Это, конечно же, друзья. И самое главное, это семья. Семья, начиная с рождения, когда родители вкладывают все самое ценное, все самое важное, самые лучшие традиции. И, конечно, та семья, это сейчас, это мой супруг, это мои дети, которые меня поддерживали в период всего этого конкурса. Алга таба сәхнәгә фән олимпиадаларында җиңгән укучылар чакырылды. Агымдагы уку елында бөтен Россия фән олимпиадаларында барлыгы 206 урын алынды. Шуның 6-сы Россия күләмендә. Һәр мәктәп җиңүгә үзеннән зур өлеш керткән. Бу укучыларның тырышып белем алуы, укытучыларның үз эшенә җаваплы каравы һәм әти-әниләрнең төпле киңәше контроле нәтиҗәсе. Сәхнәгә барысы да менде. Олы Арташ төп мәктәбенең муниципаль этапта 2 җиңүче, 4 призлы урыны, Олы Шыңар урта мәктәбенең муниципаль этапта 2 җиңүче, 9 призлы урыны, республика этабында 1 призер укучысы, Сабабаш мәктәбенең муниципаль этапта 3 җиңүче, 2 призлы, Бөтен Россия олимпиадасының республика этабында 1 призер укучысы, Түбән Шытсу төп мәктәбенең муниципаль этапта 3 җиңүче, 4 призлы, республикада 2 призлы урыны, Сатыш урта мәктәбенең муниципаль этапта һәм республика олимпиадасында, Бөтен Россия олимпиадасының региональ этабында 1 призлы урыны бар. Юлбат төп мәктәбенең муниципаль этапта 2 җиңүче, 16 призер укучы, республика этабында 1 призер укучысы булган. 7-нче сыйныф укучысы Миләүшә Фәләхиева муниципаль этапта рус әдәбиятыннан призер, республика этабында татар әдәбиятыннан призер. Батау укуым белән бик горурланам. Укытучым Рушания Закариевна бик рәхмәтлемен һәм әти-әниемә. Авыр булдымы олимпиадаларда катнашу? Олимпиада катнашу миңа рәхәтлек кенә китерде. Мин бик шат. Балабыз шушындай зур уңышка ирешүенә без шатлыбыз. Шулай ук шушы олимпиадага әзерләгән укытучыларына бик зур рәхмәтлемен. Балабызның шундый сәләтен күреп, аны үстереп, шундый зур күләмгә алып чыкканнары өчен һәм шундый төпле бирем биргәннәре өчен, балаларны һәр яклап үстергәннәре өчен мәктәп коллективына, укытучыларына барысына да рәхмәт белдерәбез. Лесхоз урта гомум белем бирү мәктәбенең муниципаль этапта 3 җиңүче, 2 призлы, республика олимпиадаларында 1 призлы урыны, Иштуган урта мәктәбенең муниципаль этапта 3 җиңүче, 3 призлы урыны, татар теленнән республика олимпиадасында 1 призлы, Мишән төп мәктәбенең муниципаль этапта 5 җиңүче, 5 призлы, республика олимпиадаларында 3 призлы урыны, Халыкара олимпиадада 1 призлы урыны бар. Явлашта урта мәктәбенең муниципаль этапта 4 җиңүче, 7 призлы урыны һәм региональ этапта 2 призлы, республика этабында шулай ук 2 призлы урынлы булды. Икшермә кадет интернат мәктәбендә муниципаль этапта 3 җиңүе, 6 призлы урыны, республика олимпиадаларында 3 призлы, Путь к Олимпу олимпиадасында 1 призлы урыны бар. Тимершик урта мәктәбенең муниципаль этапта 9 җиңү, 7 призлы урыны, республика олимпиадаларында 1 җиңү, 2 призлы урын, Бөтен Россия олимпиадаларының региональ этабында 3 җиңүче, Бөтен Россия олимпиадасының йомгаклау этабында 1 призлы урыны, татар теленнән 10-нчы халыкара олимпиадада 1 җиңүче укучысы бар. Бу мәктәптә быел 11-нче сыйныфны тәмамлаучы Баязит Дәүләтов районның иң күп җиңүләргә ирешкән укучысы. Быел мин үземнең олимпиада эшчәнлегемне дәвам иттем. Ул эшчәнлек минем фикеремчә нәтиҗәле булды. Ел-елга килми инде ул, ләкин соңга карамастан нәтиҗәләр бик югары дип әйтәсем килә. Мин республика этабында район данын яклап, тарих, география һәм сәнгать фәннәреннән җиңүче булдым. Ә республика данын яклап, федерация уровенендә призер булдым сәнгать фәненнән. Һәм мин уйлыйм инде, моның бөтен сыры үз эштеңдә эшләүдә дип уйлыйм. Һәм мин бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә үземнең әти-әниемә. Алар минем өчен иң кечкенә яшьләрдән үк бик тырыштылар һәм үземнең аерым рәхмәтләремне район хөкүмәтенә һәм республика хөкүмәтенә җиткерәсем килә. Әгәр дә без бердәм булсак, без һәр чакта да булдырачакбыз.
Шикши төп мәктәбенең муниципаль этапта 5 җиңүче, 4 призлы урыны, республика олимпиадаларында 2 җиңүче, 3 призлы урыны, Бөтен Россия олимпиадаларының региональ этабында 1 призлы урыны, татар теленнән 10-нчы халыкара олимпиадасында 1 призлы урыны, Олы Кибәче урта мәктәбенең муниципаль этапта 5 җиңүче, 12 призлы урыны, республика олимпиадаларында 2 призлы, Бөтен Россия олимпиадаларының региональ этабында 1 җиңүче, 5 призлы урыны, Югары Симет урта мәктәбенең муниципаль этапта 2 җиңүче, 9 призлы урыны, республика олимпиадаларында 6 призлы урыны, Бөтен Россия олимпиадаларының региональ этабында 2 призлы урыны бар. Килдебәк урта мәктәбенең муниципаль этапта 4 җиңүче, 12 призлы, республика этабында 4, региональ этапта 1, муниципаль олимпиадаларда 3 призлы урыны, Эзмә урта мәктәбенең муниципаль этапта 7 җиңүче, 16 призлы урыны, республика олимпиадаларында 10 призлы, Бөтен Россия олимпиадасының региональ этабында 1 призлы урыны, татар теленнән 10-нчы халыкара олимпиадада 1 җиңүче укучысы, муниципаль олимпиадаларда 1 җиңүче, 5 призер укучысы бар. Шәмәрдәннең үсеш лицейы укучылары агымдагы уку елында муниципаль этапта 22 җиңүче, 29 призлы, республика олимпиадаларында 20, Бөтен Россия олимпиадаларының региональ этабында 5, халыкара олимпиадада 3 призлы урынны яулаган. Соба гимназиясының муниципаль этапта 14 җиңүче, 21 призлы урыны, Бөтен Россия олимпиадаларының региональ этабында 7 һәм республика олимпиадаларында 14, республика күләм путь к Олимпу олимпиадасында 2, татар теленнән халыкара олимпиадасында 1 призлы урыны бар. Соба урта мәктәбенең муниципаль этапта 14 җиңүче, 22 призлы, республика олимпиадаларында 1 җиңүче, 8 призлы, Бөтен Россия олимпиадаларының региональ этабында 1 җиңүче, 17 призлы, Путь к Олимпу республика олимпиадасының йомгаклау этабында 1 призлы, Бөтен Россия олимпиадаларының йомгаклау этабында физкультура фәненнән 5 призлы урыны бар. Сәхнәгә физкультура буенча уңышларга ирешкән укучылар аерым чакырылды. Агымдагы уку елында Соба урта мәктәбенең физик тәрбия фәне укытучысы Ленар Вафинның муниципаль этапта 3 җиңүче, 5 призер укучысы, Бөтен Россия фән олимпиадаларының региональ этабында 10 призер укучысы, республикада 4 призер, 1 җиңүче укучысы, Бөтен Россия фән олимпиадаларының йомгаклау этабында 5 призер укучысы бар. Анда чемпион Вафин. Инде һәр еллар буе 196 мең с копейками. Ну, эшләсәң бөтен җирдән булашлай бит, Молодец, так держать. Сәләтле балалар өчен айрым предметлар тирәнтен өйрәнелә торган урта гомуми белем мәктәп-интернатының муниципаль олимпиадада 1 җиңүче, 8 призлы, Бөтен Россия һәм республика мәктәп укучылары олимпиадасының муниципаль этабында 26 җиңүче, 45 призлы, региональ этапта 1 җиңүче, 17 призлы, республика этабында 1 җиңүче, 21 призлы, Путь к Олимпу республика олимпиадасында 2 җиңүче һәм 7 призлы урыны булган. Шулай ук татар теленнән халыкара олимпиадада 3 призерда сәләтле балалар мәктәбе укучылары. Район һәм республика олимпиадаларында иң күп җиңү яулаган мәктәпләр дә билгеләнеп үтелде. 3нче урында Олы Кибәче урта, Мишән төп мәктәбе, 2нчедә Симет урта, Шикши төп мәктәбе, 1дә Соба урта мәктәбе. Республика һәм Россия дәрәҗәсендә фән олимпиадалары буенча нәтиҗәле эшчәнлеге өчен сәләтле балалар интернат мәктәбе җиңү яулады. Традиция буенча Шәмәрдән линия производства магистраль газ үткәргечләр идарәсе Шәмәрдән лицейы укучыларына махсус премия тапшырды. Вы молодцы, вы достигаете определенных побед, они будут у вас еще в жизни очень много, и через какое-то время вы будете стоять здесь и награждать таких же ребят, как и вы. Шара барышын концерт номерлары бизәде. Районыбыз укучыларына киләчәктә дә уңышлар телибез.
Узган атнада беренче тапкыр Лесхоз бистәсендә район ара мәктәп урманчылыклары слеты узды. Анда 25 берләшмәдән 87 кеше катнашты. Ябылу тантанасында җиңүчеләрне һәм катнашучыларны Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министрының беренче урынбасары Илгизар Зарипов, Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов, Рослесинфорг федераль дәүләт бюджет учреждениесенең Казан филиалы директоры Ойрат Юсупов, Казан дәүләт аграр университеты ректоры Ойрат Валиев һәм башкалар тәбрикләде. Мы рады приветствовать вас на первом районном слете школьных лесничеств в нашем поселке Лесхоз Сабирского муниципального района Республики Татарстан. Бәйге беренче тапкыр оештырылса да, яшь урманчыларның күрсәткечләре яхшы. Һәр биремгә алар ныклап әзерләнгән. Төп белем һәм күнекмәләрне аларга тәҗрибәле урманчылар биргән. Это мероприятие уже за последние годы стало традиционным. Ежегодно в конце июля месяца мы проводим республиканскую часть этого мероприятия. За последние года 4 довели количество участников нашего движения до 1900 человек. Довели количество школьных лесничеств до 130 единиц. И отрадно, что в текущем году только по Сабинскому муниципальному району открылись дополнительно 20 школьных лесничеств. Отрадно, что вы все на уровне подготовились, сделали эмблемы, придумали соответствующие названия, вот, лесные кадеты, зеленый мир и так далее, и так далее. Исключительно слова благодарности за то, что вы сделали первый шаг в выборе лесной профессии. Будем рады вас видеть на республиканском слете. Будем рады всегда вас видеть в ряду лесоводов Республики Татарстан. Укучылар Татарстан Республикасында үскән агачлар һәм куаклар чәчүлекләрне һәм үсентеләрне утырту усуллары һәм технологияләре, урман хуҗалыгында файдаланыла торган техника, шулай ук командада эшләү, урманда ориентлашу, киртәләрне җиңү, таксация һәм урман янгыннарын сүндерү күнекмәләре турында белемнәрен күрсәттеләр. Киләчәктә сезнең кайсыларыгызда шул юлны сайлар, белем алу истәмә бу техникумда һәм bizning institutimizda alар белән сезнең бүгенге көндән инде сезнең белән бергә элемтәдә булырга һәм инде үзебезнең табигатыбызны яратып, шушы урманчылыкта хезмәт итү дип әйтергә кирәк. Дөрестән дә халыкка иң якын җир ул табигатыбыз, аның торышы һәм инде ахыргы елларда да безнең дәүләтебез караш инде бик каты үзгәрде. Ул эколог ягына да, шул вакытта урманчылыкның дөрес итеп апаруында да. Конкурс нәтиҗәләре буенча беренче урынны Нургали оныклары мәктәп урманчылыгы алды. Икенче урын Тимошык мәктәбенең Татора берләшмәсенә, өченче урында Теләче районы Олы Мәтәскә авылының Урманкай командасына бирелде. Берләшмә җитәкчеләре арасында да җиңүчеләр ачыкланды. Укытучылар 50 сораудан торган тест үттеләр. Күкмара районы Каенлык авылы мәктәбеннән килгән Руфия Фатыйхова беренче, Орча районы Курса разъезды мәктәбеннән Роза Хайретдинова икенче урында. Эштә Иштуган урта мәктәбеннән Ләйсән Маркелова. Безнең мәктәптә мәктәп урманчылыгы эшләп килә. Мин икенче елын гына эшлим. Бу конкурска без беренче тапкыр ел катнаштык һәм шушы конкурста катнашып беренче урынны алдым. Балалар да үзләренең направлениелары белән катнашты. Монда инде урманны саклау, янгын сүндерү һәм башка номинацияларда катнаштылар, актив катнаштылар. Без бу конкурска бүген җыйналып килдек, 2 бала һәм мин. Бик каты әзерләндек бу конкурска, бик каты ошады, шул хәллек әзерлек, шул хәллек все организовано. Конкурслары бик катлаулы, авыр, но аңа карамастай безнең балалар аны җиңеп чыктылар, үтеп чыктылар һәм менә шул эшчәнлегебезне күреп, Аллага шөкер, администрациябызда безне күрә, бәяли һәм менә шундый бүләкләр белән кайтып китәбез. Рослесинфорг федераль дәүләт бюджет учреждениесенең Казан филиалы директоры Ойрат Юсупов һәр командага бүләк белән килгән.
планнар. Раскрашены сезгә һәр мәктәпкә социаль написаниелар, дәвамында Мөхәммәд Габдуллович безне китерде. Менә мондай китап, основа лесоводства сезгә өйрәнер өчен пока бер экземплярда кирәк булса размножим. Шулай ук быел безнең 70 еллык Российский Казанский филиалының 13-нче елны менә мондай китап чыгарган Казанский след российском устройстве дигән. Сезгә тоже укырга bizden biri. Бүләкләү тамамланып, флаглар төшерелгәннән соң, яшь урманчылар слеты мул табын артында дәвам итте. Матбугат көне уңайыннан Татмедиа акционерлык җәмгыяте бинасы каршында медиа пикник оештырылды. Анда җирлектә эшләүче телерадио компаниялар арасыннан безнең Саба дулкыннары коллективы чакырылы иде. Башкала журналистлары бәйрәм итә. Мондый чараның әле биредә беренче тапкыр оештырылуы. Bütün коллегаларына чын күңелдән исем килә матбугат көне белән 1905 елның 19 майында Нур гәҗите дөнья күрә, беренче татар гәҗите, һәм менә шуннан безнең матбугат тарихыбыз башланып китә. Әлбәттә, бүген журналистикасыз тормышны күз алдына китереп булмайдыр ул. Чөнки мәгълүмат бөтен җирдә, кешегә көн саен, көн дәверендә иртәдән кичәгә кадәр мәгълүмат кирәк. Журналистсыз бүгенге тормышны күз алдына китереп булмый. Һәм шуңа күрә без аңларга тиеш. Журналист булып эшләү бүген көндә журналистика профессиясе ул бик зур җаваплылык. Әле син текст кына яза белергә тиеш түгел, мәгълүмат кына җыя белергә тиеш түгел, видео белән дә эшли белергә тиеш, фото белән дә, интернетта, социаль челтәрләрдә эшли белергә тиешсең. Менә булар бөтенесе зур җаваплылык бирә. Әлбәттә, журналист булып эшләп булмый, иртәгә кичкә генә. Ул әүлек буе эшләргә кирәк. Ул зур игътибар. Бөтен дөньяга зур җаваплылык. Ул чын мәгънәсендә янып яшәргә кирәк. Бәйрәмгә төп ямны өстәүчеләр Сабалылар булды дисәк, һич кенә дә ялгыш булмас. Теләчедәге туган авылым ял комплексы хуҗасы Рифкат Шафиков үзенең кыймак пешерү мише белән килгән. Саба дулкыннары журналистлары бәйрәм барышында кыймак пешереп, кунакларны сыйлады. Шәһәр халкына мондый ризык тансык, күпләрне балачакка алып кайтучы миш кыймагын чират торып алдылар. Сабалар якын инде, якын 100 километр шундай апас тегендә монда бөтен сидән якын тирәдәге 100 километрлар. Ә мин бигрәк тәгән сабаны яратам инде. Бер ел сабанты булганда, бит. Матбугат көннәрендә сабан туй, язучылар сабан туенда булды. Шул хәтле матур итеп оештырганнар инде, бит. Шул хәтле җырлап җибәрдем теге нидә стадионда мин сиңа әйтим, кушылып җырлап җибәрде бөтен стадион. Менә шәптә инде. Җырчылар да күп безнең нидә җырлар гына түгел, җырлап кына яшәмибез, язып та яшибез, әйме. Сабаларга сәлам, күп сәлам. Уңышлар аларга, тазалык, саулык, байлык. Саба мендәрләре татар орнаментлары белән бизәлгән мендәр, футболка, сумкалар белән сәүдә итте. Милливлекне үз иткән журналистлар бу сәүдә ноктасында озакка тоткарланды. Урман суында шәһәр халкы үз итте. Лесхоз сувенирларында күпләп сатып алырга ашыкты. Шәһри Казан республиканың иң уңышлы басма матбугаты. Күптән түгел чыга башлаган Язмыш гәзите дә аларныкы. Шәһри Казан быел һәм узган елгы нәтиҗәләр буенча республикада иң алдынгы басмаларның берсенә әверелде. Тиражыбыз да үсте, коммерция ягыннан да керемнәребез бик әйбәт, шөкер, шуңа күрә шөкер дип әйтәм инде. Журналист тормышы бик кызыклы бит инде ул. Көн саен ниндидер яңалык, ниндидер ачыш ясыйсың үзеңә. Умумән тик тормыйбыз инде без. Шуңа күрә иң кызыклы һәм шул ук вакытта авыр җаваплы һөнәрләрнең берсе ул. Әлбәттә без шушы һөнәрне сайлавыбыз белән бик тә горурланабыз. Һәм эшебезне яратып башкарабыз. Республика матбугатының киләчәге өметле. Без татар журналистикасының атасы дип йөрткән Васил Гарифуллин бүгенге көндә күп кырлы булырга кирәклеген ассызыклый. Татарстан матбугаты шактый матур гына яши, әле тиз генә бетергә җыенмый, кем әйтмешли, изләнә, үзенең укучысын таба. Әгәр үзенең укучысы инде теге газет вариантын укыдан читләшә икән, ул электрон вариантта аның гаджетлар аша, телефоннар аша эзләп таба. Яшьләр матбугаты өлкәдә актив эшли, район басмалары да хәзер үзләрен укучыларына әнә шул теге төрле социаль челтәрләр аша, башка форматлар аша якынайдылар. Һәр хәлдә
Dünya үзгәрә, технологиялар үзгәрә, шуңа күрә журналистның эше дә инде гел үзгәреп тора, тормыштан артта калмаска кирәк безгә, шунысы мөһим. Тормыш бик катлаулы да, бик шундый динамик үсештә дә, бу катлаулы чорда үзеңне югалтмыйча, милләткә хезмәт итү вазифасын беренче планга куеп, безгә алга таба эшләргә инде. Үзегезнең шәкертләрне күреп сөенәсезме? Әлбәттә инде Татарстан матбугатының күпчелек басмаларында алар төп массаны тәшкил итә һәм бик уңышлы эшлиләр. Аларның эшләрен күреп, хәтта студентлар инде бүген көндә экранда да, матбугат битләрендә дә әле теге эскәмиясеннән эшләүчеләр бик күп, аларның уңышларына сөенәм һәм әле киләчәк безнең әйбәт дигән өмет бар. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Яңа гасыр телерадио компаниясе директоры Илшат Аминов Татарстан Республикасының журналистлар союзы рәисе итеп билгеләнгәннән соң да бу тармак шактый уңай үзгәрешләр кичерде. Иң мөһиме, җирлектә эшләүчеләрнең хезмәт хаклары арттырылды. Районда эшләй торган журналистлар бик мөһим кешеләр дип саныйм, чөнки алар кеше өчен иң якын. Әле без дә барып җитәлмибез. Менә сез кешеләр өчен иң якын кешеләр. Һәм сез үзенең районда эшләгән проблемаларны, кешеләрнең мәнфәгатьләрен, кешеләрнең ни хисләрен яхшы беләсез. Шуңа күрә сезгә бу эшкә гына кирәк. Хезмәт хакында күтәрергә кирәк. Мин әле кушан әйтеп киләм һәм Алла бирсә тагын да күтәрербез. Исән чак булсак, хезмәт хакында технологиялар да кирәк. Безнең өчен иң мөһим гәҗитләрдә, радио, телевидениедә калсын, эшләсен, кешегә барып җитсен. Менә любой вакытта кеше телефоннанмы, гәҗиттәнме, любой вакыттан информацияне табып, сезгә ышанып, үзенең тормышын корырга тиеш. Менә бу бик мөһим эш. Медиа пикник сәхнәсендә озак еллар һәм намуслы эшләгән матбугат хезмәткәрләрен бүләкләделәр. Аларны тәбрикләү сүзләре белән Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгараев тапшырды. Я желаю каждому из вас здоровья, счастья, любви, и чтобы вот сегодняшнее праздничное настроение хранили всегда с собой, оно было в вашем сердце. И дай Бог нам вот так вот встречаться по таким прекрасным праздничным поводам, в такой светлый солнечный день у себя на площадке, как хозяева, и с удовольствием проводить время вместе. Иң күп мактау грамоталарына Татар информ мәгълүмат агентлыгы хезмәткәрләре лаек булды. Ике телдә дөнья күрүче басма, оператив һәм күп мәгълүматлы. Работаю с июля 2016 года. Пишу в основном о культуре, о памятниках архитектуры, ну и иногда бывает что-то смежное, или даже, может быть, из другой области. Сегодня вот вручили грамоту, благодарственное письмо, точнее, от нашего агентства по печати и массовым коммуникациям Татмедиа. Очень приятно, за что, честно говоря, не знаю, написано за многолетний добросовестный труд. Какие именно материалы оценили, не могу сказать, потому что не было конкурса. Как-то вот номинировало, видимо, начальство. Очень приятно. Поздравляю всех с праздником, всех журналистов, всех и редакторов, и фотокорреспондентов, которые вместе делают такое большое дело. Хәзерге вакытта менә заман таләп итә журналистлардан мультимедияле һәм бүгенге заманның үзе шикелле шундый ташкын мәгълүмат килеп барганда эшләп торуны таләп итә. Менә безнең редакциядә эшли 20 хезмәткәр. Без чыгарабыз бер газета, 3 сайт, Татар информ Татар редакциясе, Интертат сайты һәм Абдулла Тукай сайты. Менә безнең редакциядә менә безнең журналистларыбыз барысы да бик тырыш профессионаллар, алар төрле өлкәдә эшлиләр. Мәсәлән, безнең журналист каядыр шарага бара икән, ул бер вакытта хәбәр дә яза, видео да алып кайта, кирәк икән, фотограф булмаган очракта фотосын да алып кайта һәм күләмле мәкалә дә яза. Бу нәрсә өчен кирәк, чөнки хәзерге вакытта төрле кеше төрлечә мәгълүматны кабул итә. Кемдер ул менә мәсәлән видео гына карый бит инде, кемдер ул текст гына укый, кемдер мәсәлән күләмле текстларны укымаска мөмкин, ул социаль челтәрләрдәге хәбәрләр белән генә танышып бара. Менә бүгенге заман ул таләп итә журналистлардан менә күп кырлы булып эшләүне.
Оның артында тәмле плов, түрлі ризыклар белән сыйланып койнар чәй ишеп, башкала журналистлары, ветераннар, студентлар ял итте. Матур җырларын Зәйнәп Фархетдинова, Зәринә Хасаншина, Рөстәм Асаев һәм башка җырчылар бүләк итте. Соба районының музыкаль бүләге Рисәнә Мустафина иде. Казанның үзәгенә килдек бүген журналистларны котлау өчен. Татарстанның бөтен журналистларын ихлас күңелдән бәйрәм белән котлыйм мин үзем. Журналист халкын гомумән яратам, хөрмәт итәм, куркып торам. 4нче власть дигән бит инде. Значит, 2 власть. Аларда бик көчле власть. Алардан куркырга да кирәк. Мин хөрмәт итеп яратып килдем бүген менә Казан халкына җырларга килдем мин бүген. Гомумән саулык, сәламәтлек, Казан халкы бәйрәм итсен, журналист халкы бәйрәм итсен, тыныч булсыннар. Алар һәр вакытта дагы дөньяның үзәгенә басып, дөньяның үзләренең кирәклекләрен һәр вакыт төшендереп торсыннар. Алардан башка безнең тормыш матур түгел, сездән башка рәхәтләнеп яшәгез, эшләгез. Дөнья матур. Журналист ул безнең күзебез дә, колагыбыз да. Һәм инде дөреслекне ярып бирүче дә. Үзем дә журналист булырга әзерләнгән кеше. Менә барып чыкмады ул, гомумән ким булмаган булыр идем журналистлардан. Спорт уеннарында соба тренерлары Ринат Әхмәтшин һәм Рамил Саитовлар уздырды. Гер күтәргән, отжимание ясаганнар Татмедиа бүләкләрен алды. Тормыш бәйрәмнәр белән күңелле, аларны һәр вакыт эштә уздырган журналист халкына иҗади уңышлар телибез. Егерме 26 май эшмәкәрләр көне иде. Бу тармак елдан-ел тормышыбызның барлык өлкәләренә дә ныграк үтеп керә. Безнең районда кече һәм урта бизнес өчен барлык шартлар тудырылган. Алар эшләп кенә калмый, күңелле итеп ял итә дә белә. Бу хакта Әлфия Мөбаракова сөйләр. Ел буе алны-ялны белми халыкка хезмәт күрсәтүче эшмәкәрләр май ахырында үз бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Календарда эшмәкәрләр көне дип атала ул. Безнең районда бу көнне билгеләп үтү матур бер традициягә керде. Ул Сабантуй мәдәни спорт комплексында быел да гөрләп узды. Үз мәшгульләрне тәбрикләргә һәм бүләкләргә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов килгән иде. Зиятдинов Рифат Габдулфәтулла, Зиятдинов крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы. Әхмәтшин Елсур Тимиргаянова, шәхси эшмәкәр рәхим итегез. Шын күңелдән котлыйбыз сезне. Ул һәркемгә сату алуда, бизнеста уңышлар теләде. Эшмәкәрлек җиңел эш түгел. Китереп бирүче юк. Үзенең тырышлык белән, үзенең профессионализм белән Үзегез эшлисез, тырышасыз, молодцы. Зур майданда спорт ярышлары гөрләде. Кемдер гер күтәрде, кемдер аркан тартышты.
Sport уеннарын оештыручылар bir уенны икенчесенә алыштырып кына тордылар. Һәр катнашучыга бүләкләр тапшырылды. Мин чын күңелдән эшмәкәрләрне, үз мәшгульләрне, котлыйсым килә эшмәкәрләр көне белән, эшмәкәрләр көне белән, аларга бизнесларында уңышлар, гаиләләрендә иминлек булып, матур иттереп, озак еллар үзебезнең районыбыз, республикабыз, үзләренең семьяларына эшләп гомер кичерүләрен. Бәйрәм белән. Сәхнәдә Руслан Кираметдинов төркеме артистлары чыгыш ясады. Эшмәкәрләр ул көнне рәхәтләнеп ял итте. Гаилә җәмгыятьнең иң кечкенә һәм шул ук вакытта иң кирәкле бер күзәнәге. Гаилә тормышы никадәрле имен, тотрыклы, рухи һәм матди яктан тәэмин ителгән булса, җәмгыять тә шуның кадәрле ныграк була. Шунысы сөенечле, районыбызда матур гаиләләр бихисап. Алар белән Әлфия Мөбаракова очрашты. Сабантуй мәдәни спорт комплексына ЗАГС бүлегендә соңгы елларда гына законлы никахларын рәсмиләштергән яшь гаиләләр, һәр гаилә ул бөтен дөнья дип аталган бәйрәм очрашуга чакырылды. Очрашуны Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов ачып җибәрде. Ул яшьләр өчен эшләп килүче республика программалары белән таныштырды. Районыбызның социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова исә яшь гаиләләргә бирелүче күп төрле түләүләр, субсидиялар, алардагы үзгәрешләр турында сөйләде. Шәмәрдән мәчете имам хатибы Дамир хәзрәт Газизов һәм Рәсимә абыстай Рәхимовалар яшь гаиләләргә үзләренең үгет нәсихәтләрен җиткерделәр. Бәйрәм төрле бәйгеләр белән дәвам итте. Яшь киленнәр токмач кисте, яшь әтиләр бәби төрде. Һәр кайсы осталыклары, уңганлыклары белән аерылып торды. Чакыргач бик теләп килдек. Аллага шөкер килгәнбез әле менә бик матур бара бәйрәм. Шундый матур итеп, абыстай белән хәзрәт үз вәгазьләрен сөйләде. Тормышка ничек карарга, яшь гаиләләргә үзләренең киңәшләрен бирделәр. Хәзер менә токмач кисү уенында катнаштык, бала төрү уенында катнаштык. Бик зур рәхмәт җитәкчеләргә, ЗАГС хезмәткәрләренә, оештыручыларга, менә яшьләргә шушындый бәйрәм оештырып, шундый мөмкинчелек биргәннәр өчен. Шулай ук җитәкчеләребез яшьләр өчен нинди программалар бар, тулай торак мәсьәләсен ничек яхшырту якларын сөйләделәр. Бик файдалы һәм бик күңелле чара бара. Сезгә бик ошый. Аннары яшьләр төрле спорт уеннарында катнаштылар. Аларның шат авазыннан тирә-юнь яңгырап торды. Берсеннән-берсе матур яшь гаиләләрне тәбрикләргә район башлыгы Рәис Миннеханов килде. Район башлыгы аларга үзенең иң җылы котлау, тәбрикләү сүзләрен җиткерде һәм уеннарда, бәйгеләрдә җиңүчеләргә бүләкләр тапшырды. Безнең Сабаның матур җирендә яшь гаиләләр белән очрашу үтә. Район җитәкчеләре, төрле бүлекләр, шушы яшь гаиләләр белән эшләүчеләр очрашу үткәрәбез. Бу очрашудан әлбәттә канәгать яшьләр белән үзебездә язылышкан парлар һәм шулай үзебезнең районда эшләүче, яшәүче парлар белән очрашасы килә иде. Аларның фикерләрен ишетәсе килә, аларга нинди дә булса ярдәм кирәкме, аларны сорыйсы килә һәм әлбәттә алар белән якыннанрак аралашасы килә иде. Һәм бу максатка ирештек дип уйлыйм. Аның башы ничек башланды? Яшь гаилә проекты дигән проект башлап җибәргән идек ел башыннан. Анда инде төрле бәйгеләр дә булды, төрле очрашулар булды, психологлар белән дә очрашу булган иде. Менә монысы инде шушындый форматта. Һәм әйбәт кенә чаралар үтә, яшьләр бик актив, бик позитив. Алар исән сау булсыннар, озын-озак яшәсеннәр һәм әлбәттә инде матур гаиләләрендә матур балалар тусын, матур балалар үстерсеннәр. Бу атнада Саба йөзү бассейнында шөгыльләнүче балалар беренчелек өчен көч сынашты. Ярышлар халыкара балаларны яклау көненә багышланды. Гөлназ Гатауллина сюжеты. Яш йөзүчеләрне районның яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов сәламләде. Соңгы елларда йөзү төрендә күп кенә уңышларыбыз да бар дип билгеләп үтте ул. Тренерлар һәм әти-әниләрнең бердәм булып йөзү белән шөгыльләнүдә балаларына ярдәм итеп торганнары өчен рәхмәт белдерде. Саба спорт мәктәбе директоры Рифат Гыйсамов берничә йөзүчене спорт мәктәбенең рәхмәт хаты белән бүләкләде. Шулай ук йөзүдә спорт разрядларын үтәгән укучыларга сертификатлар тантаналы шартларда тапшырылды.
Yüzüde 2006, 2011, 2012, 18 yılғы kızlar һәм малайлар яш үзенчәлекләрне карап төрле дистанцияда көч сынашты. Барлыгы 100дән артык бала аркада һәм ирекле стильләрдә йөзеп осталыкларын күрсәтте. Менә шулай тренерлар да, әти-әниләре, әби-бабалары да балаларына көч биреп торды. Призлы урын алучыларга грамота, медаль һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Киләсе атнада милли бәйрәмебез Сабан туйлар герләр. 10-11 июньдә бәйрәм чаралары республиканың барлык районнарында, Татарстанның авыл торак пунктларында узачак. Сабан туйы элек-электән зурлап билгеләп үтелгән. Аңа бик узак әзерләнгәннәр. Кызлар, яшь киленнәр Сабан туй батырына дип махсус сөлгеләр чиккәннәр, бүләкләр әзерли торган булган. Сөлге җыючылар гармунга җырлап, биеп, һәр йортка кереп әлеге бүләкләрне җыйган. Сөлге яулыкларны кылгага бәйләп куйганнар. Йола буыннан буынга тапшырылып, безнең көннәргә дә килеп җитте. Бу атнаның шимбә һәм якшәмбесендә күп кенә авыл җирлекләрендә, шул исәптән Байлар сабасы бистәсендә дә бирнә җыячаклар. Алдагы материалда Киек авылында үткән бирнә җыю барышын кабатлап карарбыз. Искиткеч күңелле, шаугыр килеп торган бар халыкны бер майданга туплаучы бәйрәмебез Сабан туйы бирнә җыюдан башлана. Бүтән хыялларның чынга ашуын теләп, әзерләгән әйберләрне сандык төбеннән чыгарып, апалар, җиңгиләр, абыйлар, бабайлар бүләк җыючыларны көтә. Сабан туйда биргән яулык сөлгеләр, ситсалар уеннарда, ярышларда, көрәштә җиңүчеләр кулында булачак. Әлеге күңелле чараны үткәрүдә авыл җирлеге башлыгы Айдар Хаҗиевның да өлеше зур. Авылларда бирнәләр җыябыз. Безнең инде Аллага шөкер, халык бу көнне бик матур итеп әзерләнеп, төрле йолаларны, традицияләрне кабатлап, искәртеп әзерләнеп тора. Кичә Тимершык авылында бирнә җыю йоласын башкардык. Безнең Тимершык авылында 3 эшкә бүленеп бирнә җыйдык. Югарыш, түбәнеш, Таубашы халык шундый актив, һәр эштә кунаклар кайткан, балалар бик күпләп чыккан. 50дән ким бала түгеле, шундый күп күңелле булды. Халыкның күзендә шундый ялкын, шатлык шаткылары сизелә. Чөнки узган ел Сабан туйлары булмагач, халык бу милли бәйрәмне көтеп алган. Инде менә бүген без үзебезнең Киек авылында Сабан туйга әзерләнәбез. Һәм инде бирнә җыю күренеше менә күрәсез үзебезнең Киек авылында. Безнең Киек авылында Сабан туйны төп оештыручы Киек хуҗалыгы Хурамшин Фәнис Шәйхрәзи улы. Аның белән берлектә ел сайын Сабан туйларны матур итеп әзерлек белән үткәрәбез. Yıllar tanış bulsun, hayırlı ömür, hayırlı selametlikler verip, şuşulay ettirip, kilesi yıllarında Saban toylarını karşı alırlık bulsun Allah verse deyip, şuşu bülekini tapşıram. Бу күңелле чарада яшы карты катнаша. Гомер буе сыер саучы булып эшләгән Әлфия апа аяклары авырту сәбәпле бирнә җыючыларны урамда түгел, ишек алдында каршылый. Yıllar tanış bulsun, үзебезнең җитәкчеләребез исән сау булып бар. Рәхмәтләребезне белдерәм. Үземнең авылдашларыма, сыер сауган хезмәттәшләремә зур сәламымны җиткерегез. Кызылныш авылында да, Киек авылында да минем кызым фермада эшләгән дусларым күп. Бүләкләр җыю, әйбер җыю, яулык җыю күңелле күренеш. Гармун тарткан, җыр сузган бирнә җыючыларны Рәшидә апа Латипова да капка алдында бүләге белән көтеп ала. Буыннан буынга килүче йолаларыбызны дәвам итеп, кылгага ел дәвамында гаилә корган яшьләрдән сөлге бәйләгәннәр. Армиягә китәсе егетләргә җитәрлек шигүле кулъяулыклар да җыелган. Шул сөлгеләрнең берсе авылга килен булып төшкән Гөлзирәдән. Ленар белән быел гына тормыш корган алар. Гөлзирә белән Ленар бүләге, яшь килен бүләге. Ура! Сабан туйлар котлы булсын. Күңелләргә яшәү дәрте, йортыбызга иминлек, дөньяга тынычлык иңдерсен. Яшь гаиләләр артып торсын. Кылгага эленгән сөлге яулыклар әлем сыман җилферди. Күңелләрне җилкендерә, бәйрәмгә чакыра. Ассаламу алейкум.
Вәғәләйкүм әссәләм. Рәхмәт. Рәхмәт. Балалар, сіз неге келдіңіз? Конфет жарға. Конфет жиярғамы? Қоялы, конфет береміз. Birine ziyarga, birine. Konfet болды. Тағы нәрсе жиярға келдіңіз? Күкей. Күкей. Қоя күкей. Ярар. Тағы нәрсе жиярға келдіңіз? Сілге. Сülge. Milli sülge imi. Балалар, бұл нендей бәйрем? Milli бәйрем. Хизмәт бәйреме. Сабан той бәйреме. Менә нендей зур бәхетле халыклар без татар халкы. Күрәсезме? Үзебезнең горурлыгыбыз нәрсә? Әйтегез әле. Сабан. Тагын нәрсә бар? Тел бар име. Безнең үзебезнең татар телебез бар. Biz ruh халыклар име. Үсегез балалар, зур булыгыз, конфет та булыр сезгә. Әмма ләкин мин сезгә шуңарчы бер шигырь бүләк итәм. Менә балалар, зиһенле чакта, матур чакта, сезнең шикелле чакта бик бер матур шигырь язган. Тыңлап тора беләсезме? Siz şurada yazsınız məllə. Yüzüm yazdım, yazan şiir. Молодец. Молодец. Менә, кім малайы bu? Kim malayısı? Kuramşin? Əskər mi? Oy, maturum. Əskər misin? Haydi abi. Yarar. Saban toyu, bəhət toyu deyib atalar. Sülgü jinav bəhət toyu. Күңелдә шатлык бүген. Әби-шәби яулык суза. Әйтеп иң изге сүзен. Урам шаулый, урам гөрли, яшьләр жыр сузып уза. Яңа төшкән яшь киленчәк шиккән сөлгесен суза. Яшь киленнең уй теләге, сөлге тоткан кулында. Басты бит ул яңа гына олы тормыш юлына. Ялып кына сузыла. Кул яулык тоткан куллар, яшь егетләрнең йөрәген җиркетә шулай кызлар. Bir tınıp, bir məl şayarıp, uyni iş ənə jildə. Beyram xisi, şadlıq xisi, taşıp tıra hər irə. Uram dolu yaşlar kilə, sıyışalmay jır ışa. Beyram xisi taşqın bulup, urdıla tübən ışqa. İrkələp iskən jillərini, turmuşnu qışa. Гармун тавышын ишетсәк тә инде бер. Гасырлардан килгән милли бәйрәмебез Сабан туен бергәләшеп, истә калырлык итеп үткәрергә язсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Тапшыруыбызны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ямле җәй белән уңай үзгәрешләр, яхшы яңалыклар килсен. Үзегезне һәм якыннарыгызны яратып яшәгез.